Районда икенче тапкыр бәләкәй принцессалар һәм принцлар өчен бал узды. Тылсымлы бәйрәмгә районның сәламәтлекләре ягыннан мөмкинлекләре шикләнгән һәм авыр тормыш хәлендә калган кызлар һәм малайлар һәм аларның ата-аналары чакырылган иде. Бәйрәм мәдәният йортының фойесында ук башланды. Балалар өчен сәнгать мәктәбе, мәдәният йорты, балалар китапханәсе, иҗат үзәге хезмәткәрләре төрле күңелле мәйданчыклар оештырды. Аквагрим эшләде, футболкага рәсем төшерергә, кул эшләренә, саксофон, флейта кебек төрле музыка коралларында уйнарга өйрәтте. Аннары чарадагылар мәдәният йортының дисказалында Патша бикә, Росинки хореография ансамбле кызлары белән бергәләп вальс әйләнде, мазурка биеде, күңел ачты. Бәйрәм ахырында нәни дусларыбызга мәдәният йортының Алтын ачкыч балалар театры Сәрүәр Сүрен әкияте буенча Кәрзин үрүчеләр музыкаль әкиятен сәхнәләштереп күрсәтте. Әкиятне сәхнәгә чыгаруда театр җитәкчесе Эльвира Минюголова күп көчен салды. Без инде уйлыйбыз, бу мондый бәйрәмнәр тагы да булыр, булар тукталмасын. Без шул хәтле сөендек балаларның матур, шат елмаюлары белән, шулай матур итеп әкият карадылар, матур итеп вальслар әйләнделәр. Бәйрәмнәребез күбрәк булсын, балаларыбыз шат булсын, аларның шатлыклы елмаюларын гына күрергә ясын, бәхетле булсыннар дигән теләктә калабыз. Нәни тамашачыларыбыз да һәм аларның ата-аналары да бәйрәмнән бик канәгать калды. Без шушы бәйрәмгә чакырганнар өчен бик зур рәхмәтлебез оештыручыларга. Бик тә ошады, бик матур итеп, мавыктыргыч итеп эшләгәннәр, бөтен биюләре матур булды, балалар шатланып катнаштылар. Бик күңелле бәйрәмнәр, тагын да шушындай матур очрашулар алда да көтеп торсын иде. Бәйрәм бер сулышта үтте. Балаларның елмаюлары балга яктылык һәм җылылык өстәде. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.